Роллы, пицца, шаурма, миңа кирәкми, дөньядан яраткан ризык ул манты. Это манты, это манты, это манты, это манты, это манты, это манты. Полюбил их я, полюби теперь ты. Это манты, это манты, это манты, это манты, это манты, это манты. Выбирай с умом, что сегодня съешь ты. Мин кайтам авылга, әби мине каршылый. Өстәлдә эш пешмак, күбәдия кыстыбый. Тыкмач һәм бәлеш, мин барысын да ашыйм. Татар милли ризыклары миңа бигрәк тә ошый. Мин чәйгә сөт салам, сөтне эчәр өчен башта сыер савам. Салат, цезарь, пицца, паста миңа кирәкми. Чәй белән бергә ашым казый һәм ипи. Булсам да мин Казанымнан еракта, Амстердам, Болташ яки Нью-Йоркта. Милли ошлар дигәч, тетрәнә күңел, онытырга аларны бер дә мөмкин түгел. Онытма кыстыбый, бәрәмәшне, уч-пучмак кәләбә, тыкмашны. Алар һәр вакытта минем исемдә, син дә аларны онытма. Это манты, это манты, это манты, это манты, это манты, это манты. Полюбил их я, полюби теперь ты. Это манты, это манты, это манты, это манты, это манты, это манты. Выбирай с умом, что сегодня съешь ты. Әгәр дә без икебез кунакка барсак, үзебез белән алабыз күчтәнәч, ул бавырсак яки шәк-шәк. Яки коньяк, Без килдек кунакка, ачылды ишек. солдым аяк киемен, оек баш тишек. Синең башың тишек, оныттың ничек? Әйдә тизрәк шишер, тәмләп шәйләр эшик. Бүлмәгә кердек, ашыйсы килә. Өстәлгә карадык, анда роллы гына. Бәтәш. Кара әле нишләргә? Миндә бар бер фикер, хәзер шалтыратам 205-011. Алло, исәнмесез? Безгә ярдәм кирәк. Әйе, аңладым. Килегез тизрәк. Кемгә шылтыраттың? Нәрсә әйтәләр анда? Кайгырма, дустым, барысы да була. Это манты, это манты,